Буада Татарстан Республикасы Мәдәниет министрлыгы тарафыннан гамәлгә куелган Тантана театр премиясе 14-нче тапкыр оештырылды. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы узды. Ел сайын халыкара театр көнендә оештырылучы Тантана премиясе театр сәнгате өлкәсендәге иҗади казанышлар өчен бирелә. Бу чара театр әһелләре өчен зур бәйрәмгә әверелә. Театрларны берләштерүче факторларның берсе нәтиҗә ясау, театрларның эшчәнлегенә. Һәрбер театрларга шәриф була, канат булып тора. Кемнәрдер әйтә, менә монда була икән, яңа номинация киткәннәр икән. Менә безнең монда спектакль чыгып ята хәзер. 2нче елга без шунда бирәбез. Шулай дип, әлбәттә. Тантана премиясе республика театрларын бердәм көндәшлек кырына берләштерү өчен уйланды дип белдерә оештыручылар. Җиңелчә бирә безнең теге конкуренция хисләрен әлбәттә без карыйбыз. Кем җиңде, кем утты, кем нәрсә. Тантана ул башка премиялар кебек ул көзге. Менә безнең театр дөньясы ничек эшләп бара, менә ул шуны тасвирлый гына. Театр көненә шуны хәтле яхшы карыйм, чөнки ниндидер эмоциональ бәйрәм, ул бит безнең бәйрәм. Мин бер кайчанда бер генә дә тантананы калдырмаска тырышам. Хафиз Хаматуллин, Мензелинский государственный татарский драматический театр имени Сабира Амурбаева. Мин яшьләр алсын дип теләп утырадырым. Минем исем чыккач үзем шаккатып куйдым. Бәйрәм көнне мондай күчтәнеш минем өчен инде зур бәхет бу. Менә мондай бәхет, мондай шатлыклы мизгелләр бөтен артистларга да туры килсен менә. Шуны телим. Быел премияның оештыру комитеты тарафыннан 60 гариза каралган. Катнашучылар 17 номинациядә бүләкләнде. Алар арасында 7нче тапкыр премия алучылары да бар. Рекордсмен булсам да бар, бу беренче тапкыр алган кем. 7нче булса да. Шуңа әлбәттә бик зур рәхмәт. Шуңа премияларны барлыкка китергән безнең мәдәният министрлыгына. Кемдер премияга берничә тапкыр ия булса, беренче тапкыр дебют номинациясында җиңүчеләр дә бар. Зур бәя биргән жюри әгъзаларына зур рәхмәт әйтәсем килә. Театрыбызның сәнгать җитәкчесе Кинзягулов Олег Мадияровичка зур рәхмәт. Һәм инде минем остазыма Гордисламов Рамазан Каисовичка зур рәхмәт. Һәм Чаллы театрында барлык хезмәттәшләремә дә зур рәхмәт. Бәйрәм белән! Буа драма театрын иң күп гастрольләрдә йөрүче, иң күп бәйгеләрдә катнашучы театр буларак беләбез. Махсус бүләк тә аларга кече шәһәр театрлары номинациясендә шуның өчен бирелде. Якташларын якташлар котлады. Төгәлрәге Буа якташлык җәмгыяте вәкилләре Раил белән Фәрит әфәнде Садриевларга чапан бүләк итте. 1,5 килограмм золота, там килограмм. Бу шибәрне тәбрик итәм бүгенге шатлык белән. Чулпан Аскарова! Иң бөек сүз җир йөзендә ул рәхмәт сүзе. Театрлар һәм артистлар төрле номинацияларда җиңү яулады. Аларның һәрберсе үзенчәлекле бәһагә ия. Әмма иң зур бәя тамашачы алкышлары. Алия Галиуллина, Илдар Галаудинов, Татарстан яңалыклары, Буа.